Дания ханым актрисаға қарата болған сұрау. Чөнки актер кешенең митинде ул гел уйныйсы килә. Сезнеңчә әле сез үзегез теләгән, үзегез көткән роль уйналганмы актриса буларак? Менә мин хәзер театрда алмаз 55 ел эшлим. Минем уемча бик күп образлар уйнадым, бик күп рольләр уйнадым һәм бик күп бәхетле чорга туры килде минем хезмәтем. Шуңа күрә мин бик канагать булганына, бик күп хезмәтемә бик канагать. Мин хезмәтемә дип әйтүем инде булган рольләремә бик канагать. Алдагысы Ходай Тәгалә үзе белә, әмма хәзерге көндә минем спектакльләрем шактый, минем яшемә карата. Шуңа күрә Аллага шөкер, әле тамашачыга чыгып торам, уйнап торам. Димәк, 55 ел эшләнгән, әле эшләнәсе тагы да күбрәк булсын. Амин, шулай булсын. Хәрәкәттә булырга язсын. Яңа ел кәефләре телибез сезгә. Рәхмәт сезгә.